Министрлар комитетындағы бүгінгі брифинг өзіншәлікті башланды. Рәсми кеңесшмелер өтуші залда Балташ районының Яткер ансамбілі шығыш ясай. Әлегі ансамбль көп кенә конкурслардың шул есептен үлкеннәр өчен оештырылған Балқыш фестивалендә актив катнашучысы. Яткер ансамбль ул безнең беренче фестивальдән катнашаучы. Әйеме, аларның татар телендә шығыш ясаулары бик милли кораллар белән кулланалар үзләренең шығышларын. Kullanırlar. Татарстанда яшәүче 4 миллионга якын кешенең 962 мең пенсионерлар. Аларның 28% авылларда яши. Өлкәннәр арасында башкалар тәрбиясенә мохтаҗ кешеләр шактый. Республикабызда өлкән кешеләргә ул менә бу көннәрдә генә түгел, система рәвешендә системалы эш алып барыла. Беренчедән ялгыз калган өлкән кешеләргә ярдәм идә күрсәтелә. Алар үз-үзләрен карый алмый икән. Шундый кешеләр 19 мең безнең республикабызда социаль хезмәткәрләр алар янына килә, сиделкалар аларга ярдәм күрсәтә. Социаль тармак министры коронавируска каршы прививка ясатуның мөһимлеген дә искә төшерде. Әлегә Татарстанда яшәүче өлкәннәрнең ширеге генә нибары 25% вакцина алган. Прививка сезнең өчен генә түгел, ә якыннарыгызның сәламәтлеге өчен дә кирәк ди ул. Бу ел инде без сезнең икенче ел ковид вакытында яшибез һәм бик зур ихтирам, ихтибар булырга тиеш өлкән кешеләргә кемнең аурулары бар. Аларны үз вакытында вакцинация уздыру. Кызганычка 25% кына бүгенге көндә өлкән кешеләр арасында вакцина алган. Пенсионерларга декада барышында бушлай хезмәтләр дә күрсәтеләчәк. Казанның 5-нче, 9-нче, 10-нче, 12-нче муниципалитетларында түләүсез юны булачак. Мен мунчага барган идем. Платным әйтте шул вакытта. Беренче октябрьдә килегез бесплатно булады дип. Я бы хотел сходить в консерваторию. Попробую в баню сходить. Октябрьнең беренче 10 көнлегендә өлкәннәр өчен социаль мәсьәләләр буенча кайнар линия телефоны да эшләячәк. Аның номерларын безнең экранда күрәсез. Декада 10 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк, ләкин өлкәннәргә булган хәзер хөрмәт моның белән генә тәмамланырга тиеш түгел. Руслан Судинов, Алмаз Зиятдинов, Яңа Ғасыр каналы.